Саба дулкыннары телевидениесының бүгінгі шығарылышын җырлы бүләк тапшыру белән алга таба дәвам итәбез һәм тапшыруыбызга килгән котлау хатын иясенә җиткерәбез. Сатыш авылында яшәүче Фәйзрахманова Гөлнур Нургали кызын туган көне белән котлыйбыз дип башлана тапшыруыбызга килгән котлау хаты. Хөрмәтле туган көн иясе, якыннарыгыздан иң матур теләкләрне кабул итеп алыгыз. Кадерлебез Гөлнур. Гомер юлың озын озак булсын, тигез тормыш аны бизәсен. Гомерләрең бәхет белән үтсен, авырлыклар бер дә килмәсен. Алда сине көтеп торсын, шатлыклы зур уңышлар. Рәхмәтеннән Ходай ташламасын, бәхет бүләк итсен шатлыклар. Бәхет алып килсен еллар, кайгы хәсрәт килмәсен. Шатланда көл, гөрләп яшә, сагышны һич белмәсин. Туган көнең котлы булсын, шатлан, куан, елмай көл. Җирдә яшәү зур бәхет ул, яшәүеңнең кадерен бел. Ходай озын гомер бирсен, зур үрләргә менеп җит. Гомерең буе безнең белән шөкердәшеп гомер ит. Кадерлебез, сине ихлас күңелдән туган көнең белән котлыйбыз. Сәламәтлекнең ныгын, гомернең озынын, шатлыкның шиксезен телибез. Гомерең буена тынычлыкта, муллыкта, рәхәттә яшә. Килер еллар гел шатлык куанычлар гына алып килсен. Гомерең бәхетле, бәхетең гомерле булсын. Кадерле, хөрмәтле кеше булып, һәр туган көнгә сөенеп яшә. Улларыгызның игелекләрен күреп, күңел тынычлыгы белән тигезлектә гомер итәргә язсын. Алдагы гомер елларыңны да сау-сәламәт, күтәренке кәеф һәм туган тумачаларың, якыннарың белән бәхетле көннәрдә үтәргә, гаилә учагының җылысын суытмыйча, тигезлектә яшәргә язсын дип телибез. Әрне сагыш белмичә, изге дөньяның барлык рәхәтлекләрен күреп, бергә-бергә күңелле итеп яшәргә Ходай насыйп итсен иде. Бәйрәмең белән котлап, тормыш иптәшең Фәнис, улларың Фәнүс, Филүс, Фирдүс, Теләчедә яшәүче туганнар, Балтач районы Дорга авылыннан кода-кодагыйлар, Татар икшермәсендә яшәүче әниебез Кәүсәрия һәм барлык туганнар исеменнән абыең Галинур белән Алена, кызыбыз Ясминә. Хөрмәтле Фәйзрахманова Гөлнур Нургали кызы, чын күңелдән сезне туган көнегез, гомер бәйрәмегез белән тәбрик итәбез. Тормышларыгыз бәхеттән генә үрелсен, ә бәхетләрегез озын гомерле булсын. Сау-сәламәт булыгыз, якыннарыгыздан бары кадер-хөрмәт күреп, киләчәктә дә матур тормышта яшәүләр насыйп булсын. Ә хәзер сезнең өчен иң матур җырыбыз зәңгәр экраннардан яңгырар. Bulutlarga tasma urış sirli yaşın, bulutlar üksep tüge aşı yaşın. Tuğanlıkның bir üzülse oraları, düzel olmaz erinip sıkırar yaraları. Tuğan bilen tuğan bulup yaşav kirek, şatlık kilse kaygı tiyse tuğan direk. Tuğan bilen turmuş üzügürle bara, sabırlık hem tuğrı yürek tuğanlarga. Tuğan bilen tuğan bulup yaşav kirek, şatlık kilse kaygı tiyse tuğan direk. Tuğan bilen turmuş üzügürlep bara, sabırlık hem tuğrı yürek tuğanlarga. Yaşın sıfat yuatsa da bulutlarını, bulmaz indi elektrey жылытпаны. Tuğan canlar tuğanlıkны yugaltmasın, tuğan barda yatlar kilip yuatmasın. Tuğan bilen tuğan bulup yaşav kirek, şatlık kilse kaygı tiyse tuğan direk. Tuğan bilen turmuş üzügürlep bara, sabırlık hem tuğrı yürek tuğanlarga. Tuğan bilen tuğan bulup yaşav kirek, şatlık kilse kaygı tiyse tuğan direk. Tuğan bilen turmuş üzügürlep bara, sabırlık hem tuğrı yürek tuğanlarga.
Яшын хаман bulutlarını күзеләп йөри. Bulutlarını рәнҗеткәнен әллә белми. Туган белән туганлашу күркәм гадәт. Туган җебен эзмәгәнне көтә җәннәт. Туган белән туган булып яшәү кирәк. Шатлык килсә, кайгы тисә, туган терәк. Туган белән тормыш үзе гөрләп бара. Сабырлык һәм тугры йөрәк туганнарга. Бу бик сирәк кан группасы. Бүгенгә бездә ул юк. Миндә бар. Без туганнар. Туган белән туган булып яшәү кирәк. Шатлык килсә, кайгы тисә, туган терәк. Туган белән тормыш үзе гөрләп бара. Сабырлык һәм тугры йөрәк туганнарга. Туган белән тормыш үзе гөрләп бара. Сабырлык һәм тугры йөрәк туганнарга. Сабырлык һәм тугры йөрәк туганнарга. Хөрмәтле телевизор караучылар, җырлы бүләк тапшыруына алдагы көннәрдә дә сездән котлау хатларын көтеп калабыз, бәйрәмнәрне бергәләп үткәрик. Ә бүгенгә инде безнең тапшыруларыбыз ахырына якынлашты. Сезнең белән саубуллашабыз, ялларыгызны матур үткәрегез.